Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылучы, адәм балаларын шушы мәхлуклар, барлыклар арасыннан иң хөрмәтлесе итеп яралтучы, атабыз Адәмгә сәҗдә кылдыручы, шушы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә кире җәннәтен вәгъдә итүче, шушы җәннәтенә кертергә вәгъдә итүче, шөкер итеп яшәсәгез арттырып бирермен дип вәгъдә итүче, көферлек кылсагыз ул вакытта газабым каты дип әйтеп кисәтүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган хамд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва һаза китабун мубаракун анзалнаху илейка лияддаббару аятихи ва лиятазаккара улул албаб." Әй Мухаммад ди, саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу китап ди, ягъни Коръән. Сиңа иңдергән Коръән Өстеңә йөкләнгән зур вазифа булып йөкләнгән Коръән ди. Бу мөбарәк булган китап ди. Мөбарәк. Җәмәгать Коръән мөбарәк булган китап булганга күрә Аллаһ Тәгалә шушы Коръәнне укыган, ятлаган, өйрәткән кешеләрнең тормышларын бәрәкәтле кыла. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Мубаракун лияддаббару аятихи. Аның укыган аятләрен ди, сез укылган аятләрне тирән мәгънәләренә төшенүегез өчен. Вә лиятәзәккәра улул әлбәб һәм акыл ияләре ди шушы Коръән белән вәгазьләнсеннәр өчен. Ягъни бу аят безгә аңлата Коръәннең нинди максат белән иңгәнлеген. Мөбарәк булган китап, мөбарәк, ягъни Аллаһ Тәгалә сиңа аның файдасын җыештырып тора һәм бер кая да җибәрми дигән сүз. Әгәр кеше үзенең тормышын бәрәкәтле итәсе килсә, һәр көнне Коръән белән булырга тиеш. Һәр көнне Коръән укы. Әгәр җәмәгать Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәсең килсә, Коръән укы. Аллаһ Тәгалә синең белән сөйләшсен дисәң, намазга бас. Коръән Аллаһ сүзе. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән иң хәерле кешеләр турында. Моны без җәмәгать онытмаска тиешлебез. Иң хәерле кешеләр ди Коръәнне өйрәнгән кешеләр ди. Хайрукум мен тәгалләмәл Коръән. Сез менә әгәр җәмәгать сорасалар, иң хәерле кешеләр кемнәр алар? Иң хәерле кешеләр Коръәнне укырга өйрәнгән кешеләр ди. Хайрукум мен тәгалләмәл Коръән. Һәм вә галләмәһу һәм аны башкаларга өйрәткән кешеләр ди. Җәмәгать Коръәннең бәрәкәте дөньяда вакытта, кабердә вакытта һәм кыямәт көненә хәтле дәвам итә. Аллаһ Тәгалә булыша Коръәнне укыган кешеләргә дөньяда вакытта. Кабергә куелгач һәм ахирәт көнендә. Дөньялыкта вакытта нәрсә? Менә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең илчесе. Без ул хадисне беләбез җәмәгать. Мәҗтәмәа каумун фи бәйтин мин буютилләһ. Әгәр дә ди нинди дә булса кешеләр ди җыелышсалар ди ятлуна китаб Аллаһ. Коръән китабын укысалар ди, шушы җирдә Аллаһ Тәгаләнең йортына җыелышалармы алар яки башка бүтән җиргәме ди? Ятлуна китаб Аллаһ. Аллаһ Тәгаләнең китабын укысалар ди. Ва ятадарасунаху бәйнәһум. Һәм дәрес алсалар шушы Коръәннән ди. Аллаһ Тәгалә шушы кешеләргә дөньяда вакытта дүрт төрле бүләк бирә. Дөньяда вакытта. Илля нәзәләт галәйһимус сәкинә. Шушы җыелышкан кешеләргә Аллаһ Тәгалә иң беренчесе тынычлыкны төшерә ди. Сәкинә. Калебләре тынычлык ала. Менә җәмәгать һәр вакытта әйтәм, иң хәерле вакытлар безнең дөньядагы безнең менә шушы мәчеттә уздыра торган вакытларыбыз. Иң хәерле вакытлар. Иң хәерле вакытлар дәресләрдә уздыра торган вакытларыбыз. Иң хәерле вакытлар. Беренче тынычлык төшәрде. Ва гашиятһумур рахма. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте каплап алыр ди. Менә Аллаһның рәхмәте яусын диябез бит инде. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте каплап алыр ди. Өченчесе, ва хаффатһумул малаика. Фәрештәләр аларны канатлары белән каплап утырырлар ди. Бу кемнәргә? Коръән укыйлар һәм Коръәнне өйрәнәләр. Дүртенчесе, бу дөньяда Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрне мактап үзенең янындагы фәрештәләргә сөйләр. Бу җәмәгать дөньяда бирелә торган бәрәкәт. Дөньяда бирелә торган рәхмәт. Дөньяда килә торган уңышлар. Сине Аллаһ Тәгалә үзенең янындагы фәрештәләргә мактап сөйләсә, анардан да зуррак бәхет бармы? Юк, җәмәгать. Хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шундый бер озын бер хадис китерә. Фәрештәләр кайтканнан соң кайда булдыгыз дип сорагач, фәрештәләр шушы Коръән мәҗлесендә булдык дип әйткәннән соң, Аллаһ Тәгалә ахырдан әйтә, мин аларны гафу иттем ди. Шушы вакытта җәмәгать фәрештәләр әйтәләр, анда бер кеше ялгыш кына килгән иде ди, ялгыш, йомыш белән. Шушы җәмәгать кеше аның хәле ничек булыр? Йомыш белән килгән ул. Коръән укырга түгел, ләкин яхшысынмыйча шунда тыңлап утырган инде. Мин ди аны гафу иттем ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аны да гафу иттем ди шушы кешеләр хөрмәтенә ди. Чөнки җәмәгать алар белән утырган кешеләр бәхетсез булмас ди, күрәсез җәмәгать. Дөньяда вакытта бу. Алар белән утырган кешеләр бәхетсез булмас. Бу җәмәгать Сахих Бухарида килгән хадис. Бу дөньяда вакытта. Хәзер кешене кабергә куялар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Ю'тар раҗул раҗуле фи кабрихи." Кабергә куйганнан соң Киләләр ди янына ди шушы кеше янына фәрештәләр киләләр хәзер. Үзегез беләсез, Нәкир һәм Мункар фәрештәләре алар сорау гына түгел, ә бәлки газап та бирәләр. Кешенең баш очыннан ю'тә ар-раҗу раҗуле мин кибали рәсихи баш очыннан килерләр ди. Баш очыннан киләләр хәзер, баш очыннан киләләр. Вә дәфәгатһу кыраатухул Куръан. Җибәрмәс баш очыннан сакчы булыр ди. Нәрсә җибәрмәс аларны? Коръән укуы җибәрмәс ди. Бу яктан сезгә урын юк дип әйтә. Коръән укуы җибәрмәс. Төртеп җибәрер. Моннан бу яктан сезгә урын юк. Ва иза утия мин кыйбали ядайхи куллары яныннан килерләр ди, ягъни урта бер җирдән. Дафаатху ас-садакатуху. Аны ди җибәрер, җибәрмәс ди биргән садакасы ди. Ул яктан җибәрмәс биргән садакасы. Дөньялыкта. Аяк очыннан киләләр хәзер җәмәгать. Әгәр дә аяк очыннан килсәләр ди, ул фәрештәләргә юл ябылыр, газап фәрештәләренә юл ябылыр. Юлны ябар нәрсә? Мәчеткә йөргән аяклары ди. Мәчеткә йөргән аяклары җибәрмәс ул фәрештәләрне аяк очыннан ди. Бу хадисне Әбу Һурайра тапшыра радияллаһу анһу. Хадис хасан. Җәмәгать бу кабердә кыямәт көнендә кыямәт көнендә Аллаһ субханаһу ва таала әйтә: Икра укы Вартакый һәм күтәрел дип әйтә ди. Җәннәт күтәрел. Ятлаганын укырга куша Аллаһ Тәгалә. Карап түгел, ятлаганын. Укы һәм синең туктаган урының җәннәттә күтәрелә барасың, шушы урында булыр. Кайсы җирдә укудан туктыйсың, ягъни ятлаганың бетә. Шушы урында булыр синең урының, ди. Аллаһ субханаһу ва тааля укырга куша. Икра ва раттил матур иттереп көйләп укы дөньядагы шикелле. Һәм күтәрелде, һәм җәмәгать Коръән синең дәрәҗәңне җәннәттә күтәрә. Алар җәмәгать 8 этаж, 8 этаж дигән җәмәгать 8 этажлы дом дип күз алдына китерергә ярамый. Җәмәгать аның җир һәм күкләр киңлеге ди Аллаһ Тәгалә. Җир һәм күкләр киңлеге җәннәт. Һич йөреп бетәсе түгел. Җәмәгать, хәтта Аллаһ Тәгалә бер кешегә агач бирә, агач. Аның күләгәсе бар бит инде, җәмәгать. Шушы күләгәдән чыгар өчен генә дә кеше атка атланыпмы, җәяүме, 100 ел чыгып чыгарга тиеш, күләгәсеннән чыгып җитәр өчен. Аллаһ Тәгалә шушы кешене бу ахирәттә Коръән бетте инде хәзер, юк инде бетте ул, дөньяда калды бит инде дип әйтми Аллаһ Тәгалә. Укы ди Коръәнне ди җәмәгать. Һәм китерәләр бер кешене. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Әти һәм әни, ир белән хатын. Китерәләр, кидерәләр башларына таҗ. Таҗ, корона, патшалар кия торган. Исеме генә ул аның җәмәгать. Аны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Башына таҗ кигертәләр. Ул иң якты ди, иң матур таҗ. Аны сыйфатлап биреп булмый ул таҗны. Әти белән әнинең башында таҗ. Һәм кигерәләр гарәпчә инде хуллә дип атала, ягъни чапан. Әтисенә дә, әнисенә дә кигертәләр. Ягъни ул ефәктән булган инде җәннәт тукымасы. Кигертәләр әтисенә, шул ир белән хатынга кигертәләр. Әгәр шушыны ди ике чапанны, шушы киемне дөнья һәм аның бөтен байлыгы белән чагыштыра калсаң, ди, дөньядагы бөтен байлык белән дә чагыштырып булмый. Хәзер алар исләре китә. Шушы ир белән хатынның, әти белән әнинең җәмәгать исләре китә дә һәм сорый: "Ни өчен соң без боларны кидек? Без лаеклымы соң монарга?" дип. Ягъни бөтенләй аңламыйлар нәрсә өчен. Җавап. Сездән соң сезнең балагыз Коръәнне укыды һәм ятлады дип әйтәләр. Сезнең балагыз Коръәнне укыды һәм ятлады ди. Ягъни монда яшен фәлән яшькә хәтле ятлады дип әйтеп күрсәтми. Әти-әниләребез бу дөньядан киткәннәр, фани дөньядан бакыйлыкка күчкәннәр. Без укыйбыз, җәмәгать, укыйсың һәм ятлыйсың. Синең балаң Коръәнне укыды һәм ятлады. Сезнең балагыз Коръәнне укыганга күрә сезгә шундый дәрәҗә дип әйтелер. Ягъни әти-әнисенә дәрәҗә бирелә. Бу җәмәгать бәхет түгелме бу? Һәм без шушы бәхеттән баш тарта алабызмы? Җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз әйтә, "Сәяззаккару ман яхша ва ятаҗаннабухал ашqa" ди. Вагазләнер шушы Коръән белән Аллаһдан курыккан кеше, "Ва ятаҗаннабухал ашqa". Иң бәхетсез кешеләр ди, анардан читләшерләр. Менә бу җәмәгать Коръән Аллаһ Тәгаләнең китабы ул бүләк. Ул Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Хәтта җәмәгать кайбер кеше әйтә, мин авыр укыйм бит ди, авыр укыйм. Авыр укыйм дигән кешегә шатлык бар җәмәгать. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр бер кеше ди шома иттереп Коръәнне укыса, Ул тәртил дип атала, ягъни җәмәгать матур иттереп, көйләп, кагыйдәләре белән укучы. Ул кешенең укыганын ди сәфаратул кирам хөрмәтле булган фәрештәләр язып баралар. Һәрбер хәрефе саен җәмәгать 10 сәвап. Һәрбер хәрефенә бер сәвап түгел, 10, чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Мән җаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Әгәр бер кеше бер изгелек эшләсә ди, ул аны Аллаһ Тәгалә унга тапкырлый ди. Бөтен изгелек шушылай. Бер хәреф. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, әлиф ләм мим ул бер хәреф түгел ди. Әлифкә ди аерым, ләмгә аерым, мимгә аерым ди. Һәрберсенә унар савап. Әгәр дә инде җәмәгать бер кеше шома укый алмый, авыр анарга укырга. Әле шомармаган. Тотлыга-тотлыга укый ул, төртелә-төртелә укый. Бу кешегә ди әҗрани, ике әҗер ди. Тырышлык куйган өчен җәмәгать. Ал, нәрсә өчен? Аллаһ Тәгаләнең сүзен укырга тырыша ул чөнки. Юк, булмый инде миннән дип ташламый ул җәмәгать. Укырга тырыша һаман. Бу җәмәгать аңламый әле ул кеше. Әле ул яхшылап укый да белми. Шушы кешегә Аллаһының сүзен укырга тырышканы өчен икеләтә әҗер ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бирә торган әҗерләр. Шуңа күрә җәмәгать бу Коръән безнең ул юлдашыбыз. Юлдашыбыз. Безнең белән дөньяда кабергә керә торган. Беребез дә бит инде җәмәгать уйламый, мин кабергә кермичә калам дип. Бөтенебез дә кабердә булачакбыз. Иртәме, соңмы? Кабергә үзебез белән алып киләбез шушы юлдашыбызны җәмәгать. Анда үзебез белән Коръән китабын алып баш астыбызга куй дип әйтеп булмый. Файда итми. Калебебездә булырга тиешле, калебтә. Һәм ахирәт көнендә дә җәмәгать шушы калебебездә ятлаган, шушы калебебезгә Аллаһ Тәгаләнең ятлаган сүзләре безгә булыша торган була. Җәннәттәге дәрәҗәләребезне күтәрә торган була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бер хәдисендә, бу бер сахаба Коръән укый төнлә. Төнлә Коръән укыган. Усәйд ибн Худайр дигән сахаба радияллаһу ан. Төнлә укый. Атым ди янымда ди бәйләгән ди. Янымда балам ди. Ат бәйләгән. Ул мин Коръән укыйм ди. Шул вакытта ат тынычсызлана башлады ди. Тик тормый. Укудан туктадым, тынычланды ди. Укый башладым, тагын ди тыпырчына ди. Баламны кырыйга алып куйдым ди. Яхья исемле улы. Алып куйдым кырыйга аттым таптамасын тагы дип әйтеп. Укый башладым ди, тагын ди атым тыпырчына ди. Шул вакытта ди, нәрсә соң бу дип әйтеп, башымны күтәреп карасам ди, болыт ди, болытлар ди, болытлар арасында ди, лампалар шикелле ди ялтырап тора ди. Бик күп. Лампа шикелле ялтырап тора. Карап торам ди, әкрен генә ди күздән югалдылар ди. Шушы әйберне ди икенче көнне пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә сөйләдем ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм Икра я ибн Худайр ди. Эй Худайрның улы, ягъни Усәйдкә әйтә. Укы ди. Укы ди, укуыңны дәвам ит ди. Алар фәрештәләр иде ди җәмәгать. Ягъни Усәйд күрә фәрештәләрнең тыңларга килгәнен. Фәрештәләр тыңлый җәмәгать. Синең Коръән укыганыңны фәрештәләр килеп тыңлый. Менә әйтте бит пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, канатлары белән каплап утыралар ди шушы дәрескә килгәннәрне. Фәрештәләр килгәннәр тыңларга. Әгәр дә ди җәмәгать, укуыңны дәвам иткән булсаң ди, бер нәрсәгә дә карамыйча ди. Синең укуыңны ди, таң атканчы ди тыңларлар иде ди, һәм ди хәтта кешеләр дә күрерләр иде ди аларны ди. Бүтән кешеләр дә күрерләр иде. Синең укуыңны тыңлап торырлар иде. Җәмәгать, Коръән ул бүләк, Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Аның белән булырга кирәк көн саен. Көн саен аның мөбарәк булган битләрен ачып укырга кирәк. Аллаһ Тәгалә биргән күзләребезгә шөкер итеп, телләребезгә шөкер итеп, булган хәтерләребезгә, хәтер сандыкларына, сандыкларыннан кирәкмәгән әйберләрне алып, хәтер сандыкларына шушы Коръәннең мөбарәк булган аятларын кертеп, салып куеп, менә шушылай җәмәгать кадер, хөрмәт күрсәтергә кирәк шушы Коръәнгә. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә җавап кайтара. Ничек иттереп без Коръәнгә карыйбыз, Аллаһ Тәгалә дә безгә шушылай карый. Аллаһ Тәгаләне яратканың күренә Коръәнгә синең нинди игътибар. Коръәнгә карата игътибарың нинди булса, син Аллаһ Тәгаләгә карата шундый карашта. Аллаһ Тәгаләгә якынаюны теләсәң, укы Коръән. Укыт, тыңла, өйрән, Шуның белән яшә, мәгънәләрен аңла һәм шуның белән гамәл кыл. Менә шул вакытта җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы кешеләргә рәхмәтле булачак. Я Раббыбыз Аллаһ, һәр барчаларыбызга да Коръәнне укып, Аллаһ Раббыбызга үзенә якынаючылардан кылса иде. Шушы Коръән белән гамәл кылып, белмәгәннәребезне өйрәнеп, онытканнарыбызны искә төшереп, Коръәннән гыйлемнәр алып, калебләребезне, тормышларыбызны шуның белән нурландырырга, бәрәкәтләндерергә Аллаһ Раббыбыз насыйп кылса иде. Акулу каули хада ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурur рахим.